Яңалыклар чыгарылышы өчен башлап җибәрдем. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Мәскәү проспектына трамвайлар йөрмәячәк, электр транспортының эшчәнлеге ни өчен туктатыла? 7:06 йортында яшәүчеләр капиталь ремонт сыйфатыннан канәгать түгел, сәбәпләрен Гүзәл Шиһапова ачыклады. Суда батучылар соны орта. Халык яратса да, әмма рәсми булмаган пляжлардан хәбәрчебез репортажы. Мәскәү проспектында ремонт эшләре дәвам итү сәбәпле трамвай юлларын ябып торачаклар. Бу кисешкән юлларда һәм трамвай рейслары аша ишек алды юлларына керә торган урыннарда асфальт һәм резина җәю белән бәйле. Моны төзекләндерү эшләре июль-август айларында 12 урында башкарылачак. Күпчелек ремонт эшләре төнлә уза. Көндездә тоткарланулар булуы ихтимал. Мәскәү проспектын тулысынча сентябрь аена ремонтлап бетерәләр. 7:06 йортында капиталь төзекләндерү ахырына якынлаша, әмма биредә яшәүчеләр ремонт сыйфатыннан канәгать түгел. Шәһәрдәшләр фасадны төзекләндергән вакытта балконның терәүләрен дә ныгытырлар дип көткән, әмма подрядчылар буяу белән генә шикләнгән. Сәбәпләрен Гүзәл Шиһапова ачыклады. 7:06 йортында ремонт эшләре тәмамланган диярлек, әмма биредә яшәүчеләрнең өметләре акланмаган. Йортка 40 ел, шул еллар дәвамында балкон терәүләре бер тапкыр да ныгытылмаган. Мин 12-нче катта яшим һәм менә бу усиление булса иде, менә шул бик яхшы булыр иде. Чөнки һава торышы да безнең бик бузылып тора, инде үзгәреп тора. Җилләр дә каты һәм менә шул каты җил булу сәбәпле бер нәрсә зыян килмәсен иде дип, шуңа күрә аны беренчек ныгытырга кирәк иде. Өйдә 2 яшь бала калырга мөмкин. Җил, давыл, экран очып чыгып китәргә может, балалар балконда булырга может, бер төрле чак булырга может. Шуңа күрә беренче чиратта менә бу балконнарны ремонтларга кирәк. Аны бүген зәңгәр төскә, яшел төскә, сары төскә буяп куюдан файда юк. Мотор, я мотор. Но беренче аянычлы хәлгә кадәр генә. Әгәр экраннарга карасаң, кайберләрен ремонт барышында да электрип куюлары күренә, әмма терәү булмаса, моңардан гына файда юк ди шәһәрдәшләр. Идарә итүче электротехниклар оешмасында капиталь ремонт башланыр алдыннан ведомство белән фатир хуҗалары танышты дип белдерделәр, әмма бер документта да терәк һәм экраннарны төзекләндерү турында язылмаган. Наша главная задача при капитальном ремонте фасада это было утепление стен. Ни для кого не секрет, что российские дома довольно-таки энергозатратные, в том числе и конкретный вот этот вот дом 706. Стены холодные уже, со временем промерзания наблюдались. 7:06 йортында терәүләрне ныгытырлармы билгесез. Идарә итүче оешмада әлегә моңа акча каралмаган дип белдерделәр. Шунысын да искәртергә кирәк, капиталь ремонт барышы төрле инстанциялар тарафыннан контрольда. Кабул итү актларына торак инспекциясы белгечләре дә кул куярга тиеш. Гүзәл Шиһапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчый икән, яисә шатлыклы вакыйгалар белән бүлешәсегез килсә, Чаллы ТВның кайнар элемтә телефонына мөрәҗәгать итә аласыз. 51 31 31 номеры тәүлек дәвамында эшлим. Шалтыраткач үзегезнең телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Безнең хәбәрчеләр ярдәм килергә әзер. Бүген сулыкта тагын бер аянычлы хәл булды. Шәһәр Ярбуй тирәсендә 39 яшьлек хатын-кыз батып үлде. Ул кыргый пляжда дуслары белән ял иткән спиртлы эчемлекләр кулланган. Судан абыйсы чыгарам, әмма гомерен саклап кала алмыйлар. Кече суднолар буенча дәүләт хезмәте инспекторлары чаң каган. Шәһәрдәшләр күбрәк рәсми булмаган сулыкларда ял итүне өстен күрә. Подходе здесь есть. Вот. Купаться запрещено, там написано. Тем более, что у вас вот, я вижу, алкогольные напитки, поэтому будьте осторожны. Рәсми булмаган сулыкта халык күп, якында гына су керергә ярамый дигән билге куелган. Әмма бу мәгълүматка игътибар бирүче юк. Бары тик инспекторлар кисәтү ясагач кына бу урында ял итүнең куркыныч икәнен аңлыйлар. Здесь купаться запрещается и очень опасно. Ну мы присмотрим друг за другом. Хорошо, тем более у вас маленькие дети. Вот нас вот человек проинформировал, все, мы теперь знаем, предупреждены. Что это несанкционированное? Да. Больше ходить не будете сюда? Да, конечно, нет. Тем более с детьми. Кояш кыздыра башлагач, сулыкларда ял итүчеләр саны артты. 3 көн эчендә Чаллыда 2 кеше суга батып үлде. Кыңгыраулы күпер янында 16 яшьлек үсмерне коткарып өлгерсәләр, бер ират һәм хатын-кызның гомерен саклап калып булмый. 2 фаҗига да рәсми булмаган сулыкта. Все побережье Камы, да, расположенное в районе города, естественно, оно является местами несанкционированного купания. Вот сейчас мы проехали по берегу, и практически вот начиная от лодочной станции «Альбатрос»
И дальше по берегу, да, вплоть до улицы Центральной, люди в разных местах идут купаться. Кеше сутынар бойынша дәүләт инспекторлар рәсми булмаган сулыкларда су керүне тыя алмыйлар, әмма кисәтү ясарга хокуклары бар. Инспекторлар иң мөһиме сулыклар янында спиртлы эчемлекләр кулланмаска киңәш итә. Суда ешрак исерекләр вафат була. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Яңа эш урыннары һәм юллар. Агрокөч Татарстанның Тукай районында бәясе 6 миллиард сумнан да артыграк дип исәпләнгән кышчылык комплексы төзелешен башларга ниятли. Бу исә Мусабай завод авылында 300ләп яңа эш урыны тудырачак һәм районның сәнәгать, игътисад һәм агросәнәгать комплексы үсешенә зур йогынты ясаячак. Авылга таба 11 чакрым яңа юл да салачаклар. Төзелеш эшләренә киләсе ел башына тотынырга исәплиләр. Бүген исә әзерлек эшләре бара. Алдагы елларда Агрокөч Татарстан Республикасы территориясында бер юлы 3 проектны гамәлгә ашырырга ниятли. Бу исә Чаллы бройлер оешмасының кыш ите базарында федераль дәрәҗәдә үз урынын ныгытырга ярдәм итәчәк. Проект 3 этаптан гыйбарәт. Бу Сарман районында инкубатор төзү, Мусабай заводта кышчылык комплексы һәм Чалу эшкәртү комплексы. Мусабай завод авылындагы комплексны 2020 елга кадәр эшләтеп җибәрергә ниятлиләр. Там будет расположено 48 птичников. Производственные мощности данного участка будут составлять 100 тысяч тонн мяса в живом весе. К данному проекту мы подтягиваем всю инженерную инфраструктуру. Это, соответственно, и дороги, и электроснабжение, и водоснабжение, и газоснабжение. Численность персонала, который будет работать на данном объекте, составляет около 300 человек. Эшкә күбрәк Мусабай завод халкын кабул итәчәкләр. Кышчылык фабрика операторлары, ветеринар эшкәртү операторлары, слесарь механиклар, электромонтерлар, тракторист машинистлар һәм машина йөртүчеләр кирәк булачак. Агрохолдингта яңа җитештерү җирле халыкка уңайсызлыклар китермәячәк дип ышандыралар. Җитештерүдә югары технологиялы җайланмалар кулланачаклар. Экологиягә зыян килмәсен өчен заманча технологиялар белән су чистарту һәм саклау корылмалары да сафка басачак. Капиталь төзекләндерүдән соң әтиәниләр һәм балалар бакчаларын танымады. Нәкият балалар бакчасы капиталь төзекләндерүдән соң үз ишекләрен ачты. Биредә кабинетлар киңәйтелгән, су һәм җылылык системалары яңартылган, яңа җиһазлар кайтарганнар. Бакчаның фасадын ачык төсләргә буяганнар. Бина тирәле исә яңа асфальт җәелгән. Бу эшләргә республика 22 миллион сум акча бүлгән, шәһәр 5 миллион сум өстәгән. Әкият быел капиталь төзекләндерелгән 5-нче бакча. Наш детский сад, можно сказать, обновлен практически полностью. То есть он из детского сада, построенного в 1973 году, превратился в детский сад, как будто который построили в 2017 году. Бүген Чаллыда тагын 2 спорт мәйданы ачылды. Аларны 50-нче һәм 40-нчы мәктәпләр территориясенә төзеләр. Спорт объектлары, спорт мәйданнарын төзү буенча республика күләм проект кысаларында төзелде. Быел Чаллыда барлыгы 6 шундый мәйдан барлыкка киләчәк. 50-нче мәктәп янындагы мәйданда кеше күп түгел. Яңа спорт мәйданы турында әле күпләр белми. Белгәннәре инде бәяләп тә өлгергән. Миңа яши футболда уйнарга, баскетбол. Матури садак. Мәйдан баскетбол, волейбол һәм футбол өчен каралган кырдан гыйбарәт. 40-нчы мәктәптә физкультура укытучысы шатланып бетә алмый. Зур җиңүләр физкультура дәресеннән башлана ди ул. Димәк, киләчәктә шәһәрдәшләрнең чемпион булу мөмкинлеге дә артты. Өстәвенә физик күнегүләр сәламәтлек өчен файдалы. Детей очень много, все учатся в первую смену, то есть нам как таковой 2 залов не всегда хватает, чтобы проводить качественные уроки. Быел Чаллыда 6 шундый спорт мәйданы барлыкка килә, 5-се инде ачылган. Алар 12-нче, 44-нче, 77-нче, 40-нче, 50-нче белем бирү учреждениеләре янында урнашкан. Бирегә теләге булган һәркем дә килә ала. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишеткән соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. С 18 по 23 июля белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Ждем вас у ДК «Энергетик». С 14 по 21 июля прими участие в конкурсе. Придумай слоган для мороженого «Сабантуй» на русском или татарском языках. Выиграй фирменные призы от компании «Славица». Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23.